яшьлек юбилейны алтын диләр. Бу чагыштыруны сезнең белән бүген Наҗия Равилевна, әниегезнең бер тома кардәшләре дә үткәреп китергә ашыгалар. Барча гаиләләре белән алар шулай ук үз теләкләрен язганнар. Кызы бар кеше бәхетле. Ни дисәң дә кызлар нечкә күңелле, михербанлы булалар. Ата-анасын ташлап калдырмыйлар дигән сүзләрне еш ишетергә туры килә. Апа-сеңелле кешене дә бәхетлеләр исәбендә йөртәләр. Менә инде безнең апабыз Фатыйма да олы бәхетле. Чөнки аның күпләргә үрнәккә куярлык кызы Наҗиясе бар. Ул чыннан да эчке яктан да тышкы сыйфатлары белән дә бик гүзәл кеше. Гаиләсендә булдыклы хатын да, әни дә. Безнең хакта кайгыртып яшәгән олы җанлы якыныбыз да. Ул шатлыкта да, кайгыда да иң беренче булып килеп җитә. Ата-ана кадерендә, кардәшлек кадерендә яхшы белә ул. Тормыш иптәше белән алар җитәрлек авырлыклар аркылы уссалар да, мәхәббәтләрен саклап калып, бер-берсен яратып, матур яшәп киләләр. Алда да Раббым бәхетләрен күпсенмәсә идең. Матурыбыз безнең, котлыйбыз сине туган көнең белән. Шундый ук акыллы, тәүфыйклы, мәрхәмәтле, тәртипле, уңган, булдыклы, сөйкемле, тыйнак, ярдәмчел, яхшы булып кал. Син безнең киләчәгебез, без сиңа бик ышанабыз. Әле бик яшь кенә булуыңа карамастан син барысын да булдырасың. Ходай сиңа саулык, сәламәтлек, бәхетле озын гомер, шатлыклы тормыш бирсен. Юлыңда әйбәт, акыллы кешеләр генә очрасын. Без сине бик яратабыз. Котлы булсын сөеклебез туган көнең. Яз башында җиргә тугансың. Шуңа микән безнең кадерлебез яз кояштай җылы булгансың. Барыбызга күңелең гел шат синең, киңәш, ярдәм кулы сузасың. Безнең өчен утлар, сулар кичеп җаныңны бирердәй буласың. Гомерләрең синең тыныч узсын. Килмәсенче кайгы, борчулар. Юктыр синең сыман матур кеше, юктыр синдәй гүзәл, сылулар. Котлап туган көнең белән сеңелебез изге теләкләрне теләдек. Бу теләккә матур җырларны да бүләк итеп сиңа бәйләдек. Кадерле Наҗия Равилевна, якыннарыгыз теләкләре чынга ашып, бәхетле гомер кичерегез. Туган көнегез котлы булсын. Алдагы җыр бары сезнең өчен яңгырый. Күні дә тілейбіз біз тіләкләрінің изгісін. Қайғы хәсрәт қаралтмасын, күңеліңнің күзгісін. Туған күнде елда шулай бергә күрешик әле. Синең иң бәхетле бұл көнеңне жырлап бик үткәрик әле. Туған күнде елда шулай бергә күрешик әле. Синең иң бәхетле күні гомер бәйрәмең гүл чәчәккә күмелсен. Озын гомер бирсен Ходай, саулыгын жәлләмәсен. Туган көндә елда шулай бергә күрешик әле. Синең иң бәхетле бу көнеңне җырлап бик үткәрик әле. Туган көндә елда шулай бергә күрешик әле. Синең иң бәхетле Итик туганнарны, дусларны, күршеләрне. Үзе бәхет исән чакта шулай күрешү